Жиыннарда 18 яшы тулган һәм өстендә пропискасы булган һәркем катнаша ала. Оешма предприятие жыйыннарында катнаша алмаганнар 29 ноябрь көнне сайлау участокларына барып үз фикерләрен калдыра ала. Узган ел үзара салмакчалары максатчан кулланылды. Монда инде барыгыз да күреп торадыр, барлык кешенең дә инде күз алдында булды эшләнгән эшләр. Бу инде тротуарлар җәйләү, освещение баганалары куелу, һәм юл кырларын бордюровать итү, сабан туймайдан эшләү, яңа бассейн салынды. Анда бассейн кырындагы төзекләндерүшләре, булар барысы да инде шу үзара салмакчасына эшләнде. Жыйыннар графиги белән райондашларыбыз социаль челтәрләрдә һәм районның рәсми порталында да таныша ала. Халыктан кергән тәкъдимнәр теркәлеп бара. Алар нигезендә Мөслим буенча башкарасы эшләр турында карар чыгарыла. Шушы программа нигезендә районыбыз дип әйтик инде гомумән һәм үзәгебез Мөслимебез бик матурланды, төзекләнде. Һәр яклап инде һәр як юнәлеш буенча да үсешебез бар. Шуңа күрә хөрмәтле мөслимләр, сезне һәр кайсыгызны да шушы җыеннарга чакырып калабыз. 29 ноябрь көнне Мөслимдә көзге ярминкәдә оештырыла. Мөслимнең банк урамында узачак чарада авыл хуҗалыгы продукциясе, көнкүреш товарлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәдә кос өмәсе күренеше, бәйрәм концерты да оештырыла. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.